Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Саляева Расима Исхак кызына юллыйбыз. 80 яшьлек юбилейлы туган көне белән ихластан аны сеңлесе Халикова Рәшидә Исхаковна, балалары Римма, тормыш иптәше Гаяз, Гөлнара, тормыш иптәше Рафаэль, аларның балалары Гөлназ, Гөлшат, Тимур, Регина, Реналь, оныклары Султан котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Булса да була кеше тормышында туган дигән кешеләр. Туганнары да төрле була ул. Менә Расима апабыз киң күңелле, олы йөрәкле, безне гел ачык йөзе, елмаючан карашы, тулы табыны белән шын күңелдән каршы алучы кешебез ул. Апабызга 80 тула дигәнгә без әле үзебез дә ышанып җитмибез. Чөнки күз салыгыз, ул бигрәкләр дә яшь, шибәр күренә. Син барыбызның да кем нәрсә белән, ни эшләгәнен белеп торасың. Ялгыш кына юлдан тайпылсак, вакытында дөрес киңәшеңне бирәсең, җитди кисәтүләреңне дә ясыйсың. Без сине хөрмәт итәбез һәм яратабыз. Туган көнеңдә сиңа мәңге яшь булып, саулыгыңнан аерылмыйча яшәвеңне телибез. Гомерең матур узсын, бел, ни генә булмасын, без һәр вакыт сиңа ярдәмгә килергә хәзер. Бүген без сине назлап, көчөп яратасыбыз һәм котлыйсыбыз килә. Бүгенге көннең ямен тыйып яшә. Ни теләгәнеңне Раббым бер үзе кабуллардан кылып тормышка ашырсын. Бәйрәмеңдә сиңа ихластан исәнлек, саулык телибез. Гаиләңдә иминлек, бәрәкәт тантана итсен. Якыннарыңның җылысын тыйып, балаларыңның игелеген күреп яшә. Якын кешебезнең туган көне, барыбыз өчен бәйрәм. Чәчәкләр белән бер рәттән китердек теләк бәйләм. Шишмәдә шыңлый тавышы, карашы кояш төсле, үзе нечкә күңелле хатын, тик кырыш сыман көчле. Якыныбызның бүген юбилее, бар җир йөзен нурга күмгән көне. Без җыелдык аны тәбрикләргә, җылы теләкләрне җиткерергә. Тормыш мәшәкате биләп алып, онытмыйсың безнең барында. Насыйп итсен туган көннәреңне каршыларга бергә тагында. Синнән дә юк кадерлерәк, ягымлырак кешебез. Олы бәхеткә төренеп, яшәвеңне телибез. Кадерле Расима Исхаковна, якыннарыгыз сезгә җир шарының бар якты теләкләре белән бергә матур җырда юллыйлар. Кабул итеп алыгыз. Шақта көңіл биреп тыңлыйсың, барды яңламағанда мине һәр чак аңлыйсың. Дустым гына түгел бит син, күпме насыйган күңел, сердәшем һәм якын кешем, без бит туган сеңел. Дустым гына түгел бит син, күпме насыйган күңел, сердәшем һәм якын кешем, без бит туган апа сеңел.
күңел